Корстон сәүдә күңел ачу комплексында Бөтендөнья татар конгрессының 7-нче чираттан тыш съездының пленар утырышы узды. Көн тәртибендәге төп мәсьәлә Бөтендөнья татар конгрессы уставына үзгәрешләр кертү иде. Бүгенге көндә безнең съездда 207 делегатыбыз рәсемләшкәндә һәм алар безнең съездда катнашалар. Шуңа күрә, хөрмәтле делегатлар, хәзер съездны башлап җибәрәбез. Без сезгә барыгызга да документлар биргәнек һәм алар арасында менә шундый безнең мандат бар. Бу мандат белән без һәр вакытта кул күтәреп, ризалыкны, башлыкны битарафлы әйтәчәкбез. Шуңа күрә аларны барда әзерләп куйдык. Съездда Россия Федерациясының 60 регионыннан һәм 25 чит илдән 200-дән артык делегат катнашты. Кадерле кунакларны Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән һәм шәхсән үз исеменнән Татарстан Республикасы Президентының аппарат җитәкчесе Әсгать Сәфәров сәламләде. Хөрмәтле делегатлар, хөрмәтле кунаклар, мин сезне бу телевизиядә күрергә шатмын. Беренчедән, сезне Татарстан Республика Президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән һәм шәхес үзем исеменнән Татарстанда кайнар сәламлыйм. Siz biləsiniz, İstanbul Iliş, bizim prezidentimiz bugün Kaliningrad'da mı? Bu vakitte Kaliningrad'da Россия prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin bir zor çığılış spor boyunca jaylar şunda katlaşır. Ama göre bilmem sizin selamlarga buyruq berdi. Съездның пленар утырышын Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев алып барды. Вактан да менә бүген көндә инде шушы безнең чиратташтан съездда яңа уставны кабул иттек. Анда без исполкомны бүтән булган документларны әзерләп, үзебезнең министрлыгы юстициябыз белән, үзебезнең идарәләр белән матур гына эшләп, вакытын әйтә алмыйбыз, ләкин минем уйлавымча бер ай эчендә эшләп бетереп, теркәргә бирергә дигән тәкъдим белән чыгабыз инде. Пленар утырышы вакытында күзәтү, ревизия, мандат, хисап, редакция комиссияләре һәм секретариат сайланды. Делегатлар Милли шураның 75 әгъзасын сайладылар. Васил Шайхразиев әлеге исемлектә узган елгы белән чагыштырганда 2 кеше генә үзгәргәнлеген искәртте. Бу Татарстанның элеккеге мәгариф һәм фән министры Энгель Фәттахов урынына яңа килгән министр Рафис Борханов һәм Финляндия татарлары Исламия җәмгыятенең элеккеге җитәкчесе Атик Али урынына Гөлтан Бәдретдин. Шулай ук уставка үзгәрешләр кабул ителгәч, съезд делегатлары Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисен сайлады. Кем Васил Габдуллы Шайхразиевны Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе итеп сайларга дигән кешеләрнең мандатларын күтәрүләрен сорыйм. Шәрегез, кемнәр каршы? Юк. Кемнәр битараф? Битарафлар шулай ук юк. Бер тавыштан сайланды. Хөрмәтле делегатлар, хөрмәтле милләттәшләр, менә шундый үзебезнең съездыбызда миңа шушындай мөмкинлек биргәнегез өчен, сайлаганыгыз өчен, Милли шура рәисе өчен тагын үземнең шәхсән бик зур рәхмәтемне белдерәм. Халыктан да миңа шушы тәкъдим ясаган вакытларда мин үземнең фикеремне риза дип әйттем, чөнки милләт өчен бүген көндә эшләргә ризалыкны биргәндә аңладым. Бу беренчедән бик авыр вазифа, ләкин моның төп мөнәсәбәте халыктан да татар егете буларак, татар улы буларак, әгәр дә без дә эшләмәсәк, кем дә эшләсер инде. Менә соңгы бер ел эчендә без барыбыз белән дә танышып беттек, бер-беребезне аңлыйбыз, кайберәүләр белән берничә тапкыр очраштык. Шуңа күрә, әгәр дә без әйтәбез икән, безнең Милли шура рәисе бар, Милли шуры бар, ул гына алып бар дисә, без ерак китә алмыйбыз. Biz барыбызда улга тотынып, бердәм булып, бер халык булып эшләгәндә генә без алга бара алачакбыз һәм безнең булган бурычларны бергә үти алабыз. Шуңа күрә мин үземнең эшемдә һәр вакытта да сезгә таянып, сезнең фикергә таянып, бердәм булып эшләячәкбез. Шул вакытта әйтәбез инде, менә без төрле кеше.
Һәрбер кешенең үзенең фикересе бар, үзенең эшләгән тәҗрибәсе бар, аны һәр күрсәтәсе килә. Мин әйтәчәкмен инде бүгенге көндә, мин нинди генә фикер булмасын, теге ташка башка бер әйткән булса да, аларны тыңлап, алардан дөрес үзем өчен, милләт өчен фикер ясап, уртага салып сөйләшеп кабул итәбез дә шуны эшләячәкбез. Шуңа күрә мин һәр вакытта да ачык булачакмын, бер вакытта да менә Казанда очрашабыз, бүтән җирдә бердәләп, бергәләп эшләрлек мөмкинлекләр тудырачакбыз һәм бергә эшлибез. Шуңа күрә шушы зур дәрәҗәдә сайлау өчен бик зур рәхмәт һәм тәү әйтәм, милләт хакында, халык турында Алла бирсә, барыбыз да бердәм булып, бергә эшләргә өметлим һәм шуңа ният белән үз вазифаларымны алып барачакмын. Бик зур рәхмәт сезгә.